Hayırlı ki siz Müslüm televizyonda topşuların qorisiz yanılıqlar шығарылышы bilen studiyada men Римма Авзалова жерлегибизде булган вакыйгалар турында кыскача. Жерлегибиз йылдан йыл төзүкләнә, моторлана. Төзүкләндерүү ремонт эшләрендә хөкүмәт программаларының ярдәме зур. Безнең ише калды программасы кысаларында Müslümнең Авзалов урамындагы 1-нче Б һәм кооператив урамындагы 170-нче Б йортлары ишек алдында ремонт кирде. Ремонт барышы турында Лилия Шәймиева репортажы. Müslümнең күп фатирлы йортлар ишек алдында зур үзгәрешләр көтелә. Беренче чиратта юлларның торышы игътибарга алына. Асфальт начар түшәлгән урыннар кабат эшләнә, һәр ишек алдына тротуарлар ясала. Аеруча зур эшләр Авзалов урамындагы 1-нче Б, кооператив урамындагы 168, 170-нче Б йортларының ишек алларында көтелә. Работаем уже давно здесь. Благоустройство будет этого двора Авзалова 170 Б, точнее кооперативная 170 Б и Авзалова 1. Будет реконструкция всего двора. Замена бордюров, тротуаров, игровой детской площадки. Биредә 3 йортка бер зур парковка ясалачак. Бу эшне Авзалов урамы 1-нче Б йорты белән кооператив урамы 168-нче йорт араларындагы хәзерге парковканы зурайтып башкарырга планлаштыралар. Биредә балалар өчен өстәмә мәйданчыклар да куелачак. Müslümimiz көннән-көн моторлана. Без бу үзгәрешләрне күреп, куанып яшибез. Шушы юллардан йөргәчтән яңа үзгәрешләрне күреп, сөенеп туя алмыйбыз. Яңа балалар мәйданчыклары урнаштыралар икән дип ишеттек. Менә балаларга мәйданчыклар, уенчык мәйданчыклары булачак дип ишеттек. Балаларга да рахат булсын дип көтәбез шушы үзгәрешләрне. На данном в каждом дворе по две. То есть на 175-м будет здесь игровая площадка и там игровая площадка. Также будет расширена парковочная стоянка. А когда планируете закончить все работы? В лучшем случае начало июля. Müslümнең генераль планы безнең ишек алды республика программасы кысаларында гамәлгә ашырылып, республика бюджетыннан финанслана. Әлеге эшләр ел дәвамында барачак. Төзелеш һәм юл эшләрен Йорчаллы шәһәренең Автострой җәмгыяте башкара. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Müslüm телевидениесе. Районны яшелләндерү буенча да күләмле эшләр башкарыла. Бу көннәрдә берничә территориядә агачлар утыртыла. Әлеге эш Хәтер бакчасы акциясе кысаларында үткәрелә. Акцияга бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан старт бирелде. Ул 22 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Халыкара акциядә мөслимләрнең өлеше турында Фәридә Гайнетдинова. Агач утырту акциясының максаты Бөек Ватан сугышында һәлак булган 27 миллион совет кешесе истәлегенә парк һәм скверларда шул кадәр агач үсентесе утырту. Бу көнне районга Алабуга, Бөгелмә, Ширмешән, Минзәлә, Лениногорский, Мамадыш, Кама-Тамагы районнары урманчылыклары һәм урман янгын үзәге хезмәткәрләре килде. Алар үзләре алып килгән агач куакларны кояшлы ял зонасында утыртты. Урман ул безнең җиребезнең инде үпкәсе дип әйтекме? Урман шуңа күрә агачларны яратырга кирәк. Агачларны шуңа күрә без һәр елны Алаба урманчылыгында 100 гектарга якын агач тотабыз. Кояшлы ял зонасында бу көнне 13 төрдә 3000 артык агач куаклар утыртылды. Müslüm һәм Минзәлә урманчылары үсентеләрне ял зонасына керү өлешендә утырттылар. Урман хуҗалыгы тарафыннан игълан ителгән акция чыктык. Урман урты акциясына безнең Müslüm һәм осы урманчылыгы коллектив катнаша, безнең исхозан без утыртабыз инде Юка, Миләш, Чыршы һәм Зәңгәр чыршы утыртабыз. Безнең барлыгы 350 төп агач утыр каралган безнең тарафтан. Бүген утыртылган агач куаклар тиздән үсеп яфрак ярылар, чәчәкләре тирә-юньгә хуш ис таратыр. Талгын җилдә тибрәлеп, үзләрен утыртучыларны да сугыш кырларында ятып калган батыр якташларыбызны да онытмаска чакырырлар. Агач куаклар бүгенге бәхетле тормышыбыз хакына фронтта башларын салган райондашларыбызны хәтерләтеп торсыннар. Бездән соңгы яшь буында аларны тәрбияләп үстерсен, хөрмәт белән карасын дип теләгәндер. Фәридә Гайнетдинова, Айрат Фазылов. 75 ел үтсә дә сугышка бәйле истәлекләр һәр йортта саклана. Сугыш кайтавазы һәр гаиләдә чагылыш таба. Бөек Ватан сугышына районыбыздан 8 меңнән артык кеше китә, 4500 яу кырында ятып кала. Илебез азатлыгы өчен көрәшүчеләр арасында Советлар Союзы герое исемен йөртүчеләр бар. Геройлар инде күптән арабызда юк, тик алар исеме мәңгеләштерелгән. Герой исемен йөртүче урамнарына Лилия Шәймиева барлады.
Герой исемен йөртүче урамнар мөстимебездә шактый Петр Днепров, Салих Бакиев, Илдар Маннанов, Гыймазетдин Ваҗетдинов, сугышта катнашкан фронтовик Митхат Фәтхуллин, Рәис Хәбибуллин. Бу урамда гомер итүчеләр герой исемен йөртүче урамда яшәүләре белән горурлануын белдерә. Мин үзем дә 3 дан ордены кавалеры, Бөек Ватан сугышы ветераны Бадык Салихов урамында яшим. Безнең янәшәбездә генә батырлар бар билгеле, ләкин еллар үткән сайын шул гап-га дигән кешеләрнең батырлыгын хәтта яшьтәшләре дә оныта. Ә инде урамнарга, проспектларга, шундый урыннарга шушы батырларыбызның, якташларыбызның, күренекле якташларыбызның исемнәре бирелгән икән, бу юкка түгел. Бу аларны аша, алар кичергән илебезнең тарихын искә төшерергә. Безнең урамыбыз Бадык Салихов урамын йөртә. Мин шушы урамда яшәвем белән горурланам. Бу исемне җиңүнең 70 еллыгына куйганнар. Шушы герой яшәгән урамда яшәгәнемә бик сөенәм. Мөстимебезнең матурлыгына сөенәм. Барысы өчен дә, бер төнес өчен дә сөенәм. Пенсияләребез килеп торсын, дөньяларыбыз имин булсын. Барыбызга да саулык, сәламәтлек, хәерле, бәрәкәтле гомерләр насыйп итсен. Яшь буынга мәктәпләрдә бу турда класс җитәкчеләр тарафыннан гел сөйләнеп киленә, сыйныф сәгатьләр үткәрелә һәм без инде ул геройларыбызны балалар белергә тиеш дип саныйбыз. Бу безнең тарихыбыз һәм бик мөһим. Герой исемен йөрткән урамнар иркен һәм тыныч урамнар рәтендә. Урам үзе дә, аның атамасы да бик ошый ди райондашыбыз Камилә. Герой исемен йөрткән урамнар күргән яшь буыннар күреп, шуларның кадерләрен ни? Мин Бадык Салихов урамында яшәвем белән бик горурланам. Мөслимдә Геройлар Совет Союзы исемен йөрткән 3 урам бар. Шуларның берсе безнең урам. Мин бу урамда яшәвем белән бик горурланам. Яшь буын һәрбер геройның тарихын белсә бик әйбәт булыр иде. Кемнеңдер исемен генә түгел, нәрсәдер өчен генә түгел, тиңдәшсез хезмәте, батырлыгы өчен ул исемнәр бирелгән. Һәм ул исемнәр гади белдерү генә булырга тиеш түгел, ул халкыбызның күңелендә, йөрәгендә яшәргә тиеш. Урам исемнәре геройлар хөрмәтенә кушылган. Урамга кеше исемен кушу, аның исемен мәңгеләштерү дигән сүз. Исем биргәндә әлеге шәхесләрнең безнең район белән бәйле булулары да исәпкә алынган. Илдар Маннанов Бүләк авылыннан, Бадык Салихов Дусай, Петр Днепров Рушуган авылыннан, Гыймазетдин Ваҗетдинов Исәнсеф авылы егете. Яңа төзелгән урамнарга фронтовикларыбыз исеме бирелсә, отышлы булыр иде. Үсеп килүче яшь буын илебезнең батыр улларын онытырга тиеш түгел. Районыбызда Бөек Ватан сугышы ветераннары да түгел, ләкин аларның сафы ел да сирәгәя бара. Бөек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан берәр урамга ветеран исеме бирелсә, геройларыбыз исеме райондашларыбыз күңеленә мәңгелеккә кереп калыр иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Россия Федерациясы президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле Бөек Ватан сугышында җиңүгә 75 ел тулу уңаеннан марафонга старт бирде. Җыр марафонында Идел буе федераль округының 14 регионы катнаша. Марафон кысаларында җиңү көне, День Победы җыры Идел буенда яшәүче халыклар телендә яңгырый. Давид Тухманов һәм Владимир Харитонов иҗат иткән легендар җырның быел юбилей елы. Самарская область с гордостью подхватывает эстафету народного песенного флешмоба. Спасибо всем регионам, кто поет гимн Победы. Для нас честь принять участие в этой поистине народной акции. Самара очкычлар һәм ракеталар ватаны, туры һәм күчерелмә мәгънәсендә Россиянең йөрәге. Самара губерниясының географик чикләре дә йөрәк формасында. Самара өлкәсе җыр марафонын Башкортстаннан кабул итеп алды. Өлкәсеннән сугышка ярты миллионнан артык кеше китә һәм шуларның яртысы гына туган җиренә әйләнеп кайта. Тылдагылар исә җиңү өчен станоклар артында һәм басуда көрәш алып бара. Сугыш чорында Идел буе шәһәре СССРның запас башкаласына әйләнә. Здесь делали легендарный Ил-2 и построен бункер Сталина. Именно в Куйбышеве Шостакович дописал и дал премьеру 7-й симфонии. Отсюда на весь мир сообщал новости от Советского информбюро Юрий Левитан.
Военный парад 7 ноября 1941 года стал одним из самых ярких мировых событий военного времени. Флешмоб үшін День Победы жері ұшырақлы сайланмаған. Бірінші тапқырыл 45 ел элек 1975 жылның 9 майы алдынан яңғырый, һәм жеңу күні оңайынан тантаналы шараларының атрибутына айланы. Һәр кимге таныш шигырь юллары бер кемне дә битараф калдырмый. Самарада жеңу гимнын Петр Милославов исемендәге Дәүләт Идел буе рус халык хоры башкара. Пусть великая песня в исполнении волжан объединит миллионы россиян в знак памяти о погибших и живых героях. Безнең җиңү көне, наш День Победы патриотик акциясы Россия президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле аппараты инициативасы белән башланды. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган җир эстафетасы узган шимбәдә Мордовиядә старт алды. Катнашучылар исемлеген Якшәмбе Марий Эл Республикасы тулыландырды. Бу атнада халык акциясына Удмурт дәүләт филармониясының академик хор капелласы кушылды. Башкортстан Республикасында җыр әлеге акция өчен махсус башкортчага тәрҗемә ителде. Бөтен регионнарда да җыр үз изоляция режимы башланганчы төшерелгән иде. Бүген шикләнү чаралары шартларында яраткан җырыбызны төрле телләрдә башкару аеруча үтемле. Самар эстафетаны Татарстан Республикасына тапшыра. 9 майда легендар җыр патриотик халык акциясында катнашкан коллективларның гомуми башкаруында яңгыраячак. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесі. Сугыш мехнәтләре гомер күзенә якынлашкан өлкәннәрне дә, сабыйларны да аямый. Сугыш китергән кайгы хәсрәт, ачлык, ялангачлык, авыр хезмәте беркемне дә шитләтеп бетмәгән. Муслимдә яшәүче Махрибикә апа Камалова гомеренең беренче көннәрендә үк мехнәт казанында кайный башлый. Махрибикә апа турында тапшыруны яңалыклар чыгарылышыннан соң карый аласыз. Дәвам итәбез. Авыл җирлегендә эшнең тукталып торганы юк. Игенчелектә чәчү бара, маллар ашарга сырый, эше барның ашы бар ди халык. Бикмәчтән Венера һәм Радик Искәндәровлар гаиләсе турында алдагы сюжетта. Тату тырыш гаиләләр авыл күрке. Бикмәч авылында яшәүче Венера һәм Радик Искәндәровлар гаиләсе дә шундыйлар рәтендә. Ихаталарында күпләп мал тотучы гаиләнең бүген 4 сыеры, 4 бозавы, 20 башка якын сарыгы, тана үгезләре бар. Бүтән әйберне сатып алмалы. Тырышабыз инде шунда. Тырышмыйча булмый, барын үстерергә кирәк. Бүтән шәй булмый. Гаилә алга таба маллар санын тагын да арттырырга тели. Тик дәүләттән бирелүче субсидияны алу өчен документлар белән кыенлыклар булуын да әйтә. Колхоз совхозчыларында мал азыгына кытлык белмәгән авыл халкы бүген һәр нәрсәне сатып алырга тиеш. Маллар өчен көздән 4 тонна фураж, 20 рулон салам әзерләгән булган. Хуҗалыкта 54 сыерым бар, 4 кышлавым бар. Бакага 4 бозавыбыз бар инде. Хәзер Алла бирсә, тагы берсе бозауларга тора Алла бирсә. Шул сарыкларыбыз бар инде, 15 башлап, бәрәнләре белән бергә сарыкларыбыз бар. Тавыкларыбыз бар. Алла бирсә белә бройлерлар алабыз, үрдәкләр алабыз. Шулар белән яшәп ятабыз инде. Сөтне нитәбез инде, сдавайтабыз. Алучылар да бар банкылап. Сдавайта итәбез инде. Әмне биргән сөткә акчаны вакытында алып барасызмы? Юк, шу менә вакытында түгел, 1 ай соңарып бирәләр. Вакытында алып барсаң әле ул әйбәт булыр ел. Бәясе дә ачсыз инде, сөтнең су бәясе дә юк бит бигрәк. Радик Искәндәров озак еллар лесхозда, аннары фермада тракторчы, терлекче булып эшләгән. Марый бүләрдән килен булып төшкән Венера үзен белә белгәннән бирле савымчы булган. Бүгенге мини фермаларны алар кайнана-кайната йортында яши башлаганда булган 2 сыер белән башлап җибәргән. Килен белән малай карый инде. Алар тәрбиясендә яшимен. Рәхмәт аларга. Ана шулай итеп 85 яшькә, 81 яшькә җиттем. Гомерем буена колхозда эшләп, шушы өйләремне җиткердем. Һәр сыердан көнне 15-17 литр сөт савып алалар. Тик бер борчулары бар. Сөт тапшырган өчен акча вакытында түләнми. Авыл кешесенә ул акча бик кирәк ди йорт тоткасы Тукбекә әби. Шулай шул, авыл кешесенең үзәккә үткәне, тапшырылган сөт өчен вакытында акча ала алмавы. Эшмәкәрләр халыкка йөз белә борылсын. Үз эшен башлаучыларга терлек санын арттырып, гаилә фермаларын булдырырга теләүчеләргә документлар җыеп тапшырганда киртә каршылыклар булмасын иде. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе.
Яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәгендә дә эшнең тукталып торганы юк. Алар урамнардагы тәртип, чисталыкны контрольдә тота. Кышын кардан чистартта, яз үзәктә иртәрәк башлана. Теплицаларда үсентеләр февральдә үк баш тартты. Бүген теплицалар чәчәктә утыра, урамнарда да ләләләр чәчәккә бөреләнә. Әлеге бригадада 9 кеше тупланган, әмма аларның эшләү мәйданнары бөтен Мөслим буенча таралган дисәң дә ялгыш булмас. Кызу кояш астында да, коеп яңгыр яуганда да, җил буранда да бу кызлар ханымнарны һәр вакыт Мөслим урамнарында күрергә мөмкин. Бер караганда алар урам чистарталар, икенче караганда чәчәк түтәлләрен һәм үсентеләрен карыйлар, су сибәләр, чүп утыйлар, агач куакларына утырталар. Бүгенге көндә без кызлар белән чәчәклекләрне формалаштырабыз. Инде тюльпаннар менә чәчәк атырга җыеналар, түтәлләрен матурлыйбыз. Һәм алдагы көндә бу түтәлләргә петуния чәчәкләре утыртырга әзерлибез. Мөслим авылының чисталыгын күзәтеп торабыз. Агачлар, кустарниклар утыртабыз. Эшләренең күп кырлы һәм авыр булуына карамастан бригада кызлары үз эшләреннән бер дә зарланмыйлар. Алар үз хезмәтләрен бик яратып, төгәл итеп башкаралар. Biz bunda bit indi эшлибез, бик ошотып эшне, бик яратып. Яратмаган кеше эшли алмый. Монда эшләр өчен бик эшеңне яратып кирергә кирәк. Естественно, biz инде Мөслимне матурларга әйтәбез. Бүтән кешеләр матурда яшәсен дип, чистада, шулай бит инде. Шундый исән сау, бәхетле матур Мөслимдә яшәргә шундый гына минем пожеланием бүтән мөслимнәргә. Мөслим урамнары, кояшлы ял зонасы, парклар барысы да әлеге кызлар тарафыннан тәртиптә тотыла. Аларның нәфис куллары белән матурлык булдырыла. Шуңа күрә дә безгә, мөслимләргә, әлеге матурлыкны сакларга, һәр көнне шушы матурлыкны булдыручы кызлар хезмәтенә ихтирам һәм хөрмәт белән карарга кирәк. Фәрдә Гантинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Вакытлы матбугатка язылу бара, газета журналларга идән чыкмыйча гына да язылырга мөмкин. Моның өчен онлайн подписка хезмәте эшли. Онлайн подпискадан файдаланучылар һәм вакытлы матбугатка язылу тәртибе турында алдагы сюжетта. Дуслар, карантин вакытында кем нәрсә эшли? Ә мин инде Сөйбикә журналын язырга булдым. Үз изоляцияда нишләргә мөмкин? Эстрада йолдызлары, блогерлар актив төстә газета журналларга языла. Социаль шелтәрләрдә флешмоб та бара. Йолдызлар идән чыкмыйча гына вакытлы матбугатка язылу тәртибен аңлата. Инде гәҗитләр, китаплар укый торган вакыт һәм менә инде нәрсә әйтәсе килә, без дә яратып укый торган Шәһри Казан гәҗитенә язылдык, әнигә яздырдым. Кайсы балалары белән Салават күперен укый, кайсы ялкынга языла. Асылъяр әтиәнисен Казан утлары журналына яздырган. Гүзәл Уразова 5 балалар йортын, Ялкын журналына, 5 картлар йортын Сөембикәгә яздырган. Әнием Идел журналының иске санын укып кына юанырга мәҗбүр. Әйдә бик тиздән, май айыннан әтием белән әниемә Идел журналының яңа саннары килә башлый Алла бирсә. Якташыбыз җырчы һәм алып баручы Нәргиз Камалов әтиәнисен район газетасына яздырырга булган. Авыл утларын алдырмый калганнары юк. Үзем яздырып, бүләк ясарга булдым, ди Нәргиз. Районда булган төрле көнкүреш кызыклы яңалыклар, белдерүләр, туган көн котлаулары һәм күңелне күтәрүче кызыклы сәхифәләр, телепрограмма, булар барысы да авыл утлары Сельский огни газетасында. Син дә безнең белән бер дулкында бул достым, язылырга онытма. Матбугатка дәүләт хезмәтләре порталы аша язылырга мөмкин. Моның өчен подписка бүлегенә керергә кирәк. Газетаның исемен яки язылу индексын күрсәтәбез һәм эзләтәбез. Газетага ярты елга язылуыбызны билгеләгәч, тиешле сумманы картадан күчерергә була. Республика матбугатына tatmedia.ru сайты аша да язылып була. Газета журналларны үзеңә яздырырга да, якыннарыңа бүләк итәргә дә мөмкин. Күпләр өчен бу кадерле бүләк. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Үз изоляцияда кул эшләре белән шөгыльләнүчеләр күп. Үз изоляция иҗатка рухландыра диялар. Светлана Микалова да шулар рәтендә. Кул эшләрен үзенчәлекле итеп башкаручы Светлана ханымның гел тик торганы юк. Светлана апа Усаклык авылы кызы. Моннан 44 ел элек Бикмәч авылына килен булып төшә ул. 37 ел авыл медпунктында фельдшер булып эшләгән. Чисталык, пөхтәлеккә хирыслыгы да ак халатлы шәфкать иясе булуына ишарәдер аның. Шапка, шарфлар, шәлләр, оек баш бияләйләр бәйли дә, аларны туганнарына, якыннарына бүләк итеп тарата райондашыбыз. Кул эшләре белән балачактан уйна. Балачактан бөтенсен дә бәйли беләм. Шәлләрне бияләйләр, оек башларына, кофталарны бәйли беләм. Әле аларны быел бәйләмәдем. Хәзер генә. Бөтен нәрсә бәйли беләм.
Не кирәк. Кемнән өйрәндегез? Әнидән инде. Әнинең бәйләгән әйберләрен бозып бетерәдер икән, әни ачулана торган, тагы бозганнар, тагы тотынганнар шулар дип. Ир белән хатынның бер-берсенә терәк булып аңлашып яшәве сокланырлык. Ихаталарында күпләп сарыклар һәм куяннар асрыйлар, умарта тоталар. Раул абыйның куллары да алтыннан кыйлган диярсең. Белмәгән бер генә эше дә юк. Эретеп ябыштыру эшендә белә агач, лар, улаклар, тимердән хуҗалык өчен кирәк яракларында кыеп куя. Светлананың һәрбер бәйләгән әйбере миңа бик ошый, һәрберсе йомшак, йөрәккә май булып ята. Менә хәзерге яшьләр кулы эшләре шөгыльләнмәй бит, сезнең тормыш иптәшегез яшь чагыннан ук бәйлидерме? Онсын дөресен генә әйткәндә онсын әйтәлмәйм, әле безнең тора башлаганга 6 гына ел була. Бу мин белгәннән бирле һәрберсендә бәйли. Раул абый белән алар гомер күзләрендә кавыша. Яңа Сәйет егете белән Морий бүләр мәктәбендә 8нче сыйныфка кадәр бергә укыйлар. Раул минем терәгем дә, эшкә илһам бирүчем дә ди горурланып Светлана апа. Пенсия эшкәш бигрәк тә инде, иде эш юк бит инде. Кич белән телевизор караганда шуларны бәйләп утырам. Үрнәкләрен кайналас үзегез уйлап табасыз моны рәсемнәрен, бизәкләрен. Бизәкләрен мин нидән черчердән карап бәйле белмим, мин кул белән күз күреме белән генә. Гомер күзләрендә кавышып, бер-берсенә терәк булып яшәүче гаиләнең балалары, оныклары да бу йортта һәрвакыт көтелгән кунак. Аларның фотосурәтләре йортның һәр пишмагында диярлек. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне тыл ветераны Махрибикә Камалова турында тапшыру көтә. Тапшыруны Әлфинур Нугманова әзерләде. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Ты, конечно, не ребенок, но известно же с пеленок гигиена первым делом. Руки моем оголтело! Стоп коронавирус РФ. Вирус, который мы победим. Вместе. Tatmedia.ru. Подписывайтесь онлайн на газеты и журналы легко и быстро. Коронавирус COVID-19. С ним можно успешно бороться, но для этого необходимо победить два не менее опасных вируса – Паник-20 и Пофиг-21. Вирус Пофиг-21 поражает мозг человека и блокирует восприятие реальности, развивает наплевательское отношение к происходящему вокруг. Пофиг-21 делает человека легкомысленным, создает ложное ощущение защищенности и мешает принятию адекватных решений. Победить Пофиг-21 можно при помощи информационной вакцины, доступной на сайте stopcoronavirus.rf. Сугыш китергән кайгы хәсрәт, ачлык, ялангачлык, авыр хезмәт беркемне дә читләп үтмәгән. Мөслимдә яшәүче Махрибикә апа Камалова гомеренең беренче көннәрендә үк михнәт казанында кайный башлый.
Минзәлә районы егете Мирхәйдәр һәм Ташйылга авылы кызы Шәмсунурга туган төбәкләреннән читтә гаилә корырга туры килә. 1935 елда вербовка белән Ленинград өлкәсенә җибәрелгән яшь йөрәкләр бер-берсен шунда эзләп таба. Алар икесе дә корал заводында эшли. 1937 елда гаиләдә беренче булып ир бала туа. Ил өстенә олы сынау булып килгән Бөек Ватан сугышы башланганда, Махрибикә апа исә туган гына була. Гаилә башлыгын һәм аның абыйсы Исмагыйльне сугышның беренче көннәрендә үк хәрби комиссариатка чакыралар. Абыйлы энеле Мөхәммәтҗановлар хатыннарын һәм балаларын поездга утыртып туган якларына озата. Поездга утыртып җибәргәннәр. Үзләрен сразу нигә военный частька кирип киткәннәр инде сразу узакта үтми поездның исенә составка бомба килеп төшкән. Яртысы калган составның поезд үз ниткән әтки шунда ук йөрәкләрем җуйтты безнекеләр үтте дигән инде. Шулай итеп ике килендәш 1000 бәла белән һәм бик озак кайта туган якларына. Бәхетләренә 5 балалары да исән сау кала. Бик нык интегеп кайттык ди инде әнкәй. Бик нык җыладыгыз, ашка интектик тилмерделәр ди инде. Узак булган инде ул. Утыра шул бергә алып кайткан инде балаларны. Миңа 40 көн генә булган әле ул чагында. Сугышның беренче көннәреннән үк ут эченә кергән абыйлы энеле Мөхәммәтҗановларга кабат бер-берсе белән очрашырга язмый. Исмагыйль шул китүдән хәбәрсез югала. 6-нчы санлы артиллерия полкында дошманга каршы сугышкан Мирхәйдәр каты яраланып, авылга сыңар кул белән кайтып төшә. 43 елның 13 февралендә кайта ул. Сибаш сазлыгында олар мина гаиләгәләр җиде кеше. Сталинград белән Ленинградта сугышалар. Шунда курсы кайта ул. Сугыш беркемне дә аямый. Аның утлы җиле иратларга гына түгел, хатын-кызларга да кагыла. Мирхәйдәрнең сеңелләрен мәҗбүри урман кисү эшенә җибәрәләр. Рахил апа нигә шул урман кисүдә була инде. Аннан качып кайткан, аны төрмәгә утыртканнар. Раузатул Җинан апа бар инде шул урман кисүдә Суслангерди инде уланы. Аннан тагы качып кайткан, үкәсенә салкын тиеп кайткан шулде. Раузатул Җинан апа. Махрибикә апа сугыш чорындагы ачлыкны да, юклыкны да бик иртә татый. Ул еллар бик еракта калса да, бала вакытта күргән, кичергәннәре бүгенгедәй күз алдында аның. Кәҗәмәне алып кайтып җуып, кәҗәмә ясап, төйеп шулай кәҗәмә ясый дигәндә, шөгендер яфрагы, бузгалак, кашыткан, аннары ат кузгалагы, ни бар жуа, урманга чыгадыр икәү белән мине ертеп алып китәдер, апайлар өйдә каладыр инде. Шуларны кайткач эшкәртеп, шуларны ашап бирәдер, ашап яшидер инде. Әнкәйләргә он бирәләр стаканнап, шул стаканнап иткән җавлашына алып кайтадыр инде, тинеп, мин олырак инде. Ул биргән оннарыннан мисвакка, оннары апайларга буламык пешереп, имезлеккә жасап чыгып китәдер, оларны карыйдыр инде мин. Авырлыкны беләм инде, әткәй белә мал асырадылар, бәләкәй арба тарттык, мал асырадык инде, әткәй сыңар кулы белән пешен чабып, протез белән итәдер, оннары умарта, багана умартасы бар, багана умартасы, шул умартаны иткәндә мин әткәйгә булыша торган иминегел. Илнең һәр шәһәренә һәм авылына кагылган сугышның рәхимсез җиле. Күп йортларга кергән аның кайгысы. Махрибикә апаның хәләле Фатих абый да томанлы гына булса да хәтерли әле әтисенең фронтка киткәнен. Сугышка киткән беләм инде. Кайтты 47 елны. Төнлә кайтып керде. Шунысы беләм инде. Ondan ekranı bizim birer işlediğini biraz yaşadı. Nindi işlerde işledi ol? Kundak bulup kayıtkaçta tırlışta yürüdü de ne kundak ittip koydular inanı. Утлы еллар авырлыгын сабый килеш үз иңнәрендә күтәргән буын бүгенге бәхетле тормышка шөкер итеп, ил көннәргә именлек теләп яши. Бу сугышларны күрергә язмасын, ил көннәр тыныч булсын, барсы да исән сау яшәсеннәр, бар халыкта бала бәхетләре күрсеннәр, тәүфиклы булсыннар, изге гамәлләр кылып, изге юлларда йөргән бәндәләр күп булсын.
кешеләргә сәламәтлек булсын, үзебезгә сәламәтлек булсын. Дөнья тыныч булсын. Әлфин Нурнагманова, Ойрат Фазилов, Муслим телевидениесе.